Интернетте билгисиз кишилернең ниндидер түләү исәбенә халыкка һөҗүм итәргә тәкъдим итеп язган хатлары таратыла башлады. Мондый хәбәр алуга кая мөрәҗәгать итәргә һәм мондый хәбәрләрне башкаларга җибәргән өчен нәрсә яный? Алдагы язмада. Миллионнар тәкъдим итәләр, яныйлар, сыйыну урыны һәм яңа паспорт вәгъдә итәләр. Мондый хәбәрләрне бөтен Россия буенча күп кенә кеше алган. Санкт-Петербургта Татарстан студенты сәүдә үзәгендә бомба урнаштырылган дип ялган хәбәр тарата. Хокук саклау органнары аны тиз арада тоткарлыйлар. Виртуаль җинаятьчеләрне күзәтүе авыргарак туры килә. Игътибар итсәк, монда хәбәр җибәргән кулланучының исеме күрсәтелә. Без аларны таптык, аккаунтлары юкка чыгарылган. Ә бер фотода хәтта телефон номеры да бар. Без аны да тикшереп карадык. Аның аша даими рәвештә хәбәрләр килеп торган. Мондый чакырулар белән хәбәрләрне 100дән артык кеше алган. Хокук саклау органнары һәм психологлар уяу булырга чакыра. Беренчедән, мондый хәбәрне алгач дулкынланмаска, тыныч кына карарга кирәк. Бу чиракта нәрсә эшләп була? Яисә хәбәрне бетерергә, яисә полиция органнарына хәбәр итәргә. Бу хәбәрне җибәргән кешеләрне ачыклау мөмкинлеге булсын өчен кирәк. Хәбәрләрне төрле яшьтәге кешеләр ала, шул исәптән балалар да. Аларның барлык эше дә балаларга юнәлдерелгән. Бу безнең җәмгыятьнең психологик яктан иң тутырсыз катламы. Аларның психикасы әле ныгып җитмәгән һәм җинаятьчеләр моны белеп эшли. Всегда есть кнопка «Пожаловаться». Там есть «Пожаловаться на аккаунт», либо просто «Пожаловаться». Ну, в разных социальных сетях по-разному действует. Чаще всего это спам-атака, да, либо подозрительный аккаунт. Моның белән кешеләрнең башын бутаган өчен аларны ирегеннән мәхрүм итәләр. Уголовным кодексом предусмотрена ответственность за такие действия. Җинаять кодексында мондый гамәлләр өчен җаваплылык каралган. Шул исәптән интернет челтәрен кулланып башкарылганнарга да. Кеше җинаять җаваплылыгына тартыла һәм 2 елдан 5 елга кадәр ирегеннән мәхрүм ителергә мөмкин. Бу гамәлләрне башкаручы кешеләр күпләп тарату өчен генә түгел, чакырганнары өчен дә җинаять җаваплылыгына тартылырга мөмкин. Бердән-бер юл хәбәргә чик кую һәм полициягә хәбәр итү. Алия Галиуллина, Диана Дасаева, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары.